Землянкада тордык. Шунда 2 елым сулы җиткәч инде, аннан соң шунда бер познакомилась не командир белән, теге командир, орудие командир белән бергә не булдык та инде. Мин монда килдем инде, ана кияүгә чыктым. 45 елында монда кайтып җиттем Исәк авылында. Буа районының. Анда 30 ел, 38 ел тордык инде Исәк авылында. Ана 82 80 елында монда поселокта килдек. Монда 80 елны. 33 ел торабыз инде. Анда монда килгәч, 45 елны килдем инде. Татарча белмәдем, бер грамм бер нәрсә белмәдем. Җүләр шикелле утырдым инде. Үсүләрем әйтеп, бу мине сүгәләр инде. Бу җүләр ник килгән икән дип. Ана шуны тора-тора өйләнеп беттем. Татарча барыны белеп беттем инде, Аллага шөкер. Хәзер инде намазны укыйм, розаны сатамын да. Бар муллалар исеме бар да татарча, бар да не биргән, бу баба биргән. Аллага шөкер, бөтен исеме татарча бирдем. Үзем исеме оштырдым. Минем не русча исеме Ульяна дип, ана оштырдым Роза дип, мулла белә, законлы мулла белә куйдым инде. А фамилия оштырып булмады инде. Ана оштырырга җиргә кирәк инде. Ана җиргә ни булмады инде. Шулай дип куйдым. Менә шуны торабыз инде. Олы мулла белә менә 70 ел торабыз инде. Килене белән килешә белә 48 ел торабыз. Кайнана, кайнана булып, шул кадәр Аллага шөкер инде. Пенсия бирәләр, китеп куялар монда рәхәт. Ашарга, эчәргә бар да привольный. Летом нәрсә бар. Только хәтта тәгәлә савабы сәламәтлектән аермасын. Амин, шулай булсын. Шулай саулык сәламәтлек булса, дөньясында тынычлык булсын, патшалар тату торсыннар, сугышлар чыкмасыннар. Бөтен дөнья безгә ката тәгәлә саулык сәламәтлек, тынычлык, саулык сәламәтлек дисез. Менә шул инде. Амин, шулай булсын. Булды. Әби, синең ике малаеңнан өч внугың бар. Әйе. Өч внукның правнучкаң дүртәү, правнуклар бар. Менә ике, өч, дүрт. Ниләр бар, цифрлар? Правнуклар. Скоро пра-пра-правнук. Хәзер русчаны аңлаттым инде. Кай вакытта нитем уйлыйм. Татарча нәрсә белдем, русча нәрсә була икән. Уйлап утыра, утыра, аннан нәрсә килеп чыга. Русчаны аңлата башладым.